Ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре елның 365 көнендә дә хезмәт сафында. Шулай алар илебезнең, анда яшәүче халыкның тыныч яшәешен тәэмин итә. Хәтта үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен дә алар эштә каршы ала. Юлдагы хәвеф-хәтәр, тормыш-көнкүрештә кылынган җинаять очракларын кайнар эздән ачып гаеплеләрне табу, аларны җавапка тартуны төп максат итеп куялар. Полиция капитаны Марсель Гарипов бүлектә эксперт-криминалист хезмәтен башкара. Ул үзе Кукмара егете. Бу эштә 2012 елдан Балык бистәсендә һәм Казан шәһәрендә тәҗрибә үтеп, 2015 елда Саба районы эчке эшләр бүлегенә килә. Ул җинаять кылынган, хәвеф-хәтәр булган урыннардан дәлилләр җыя, аларны тикшерә һәм тикшерүчеләргә тапшыра. Инде менә 3нче ел рәттән хезмәт нәтиҗәлелеге буенча авыл районнары бүлекләре арасында 1нче урынны алып килә. Хезмәтебез, конечно, авырлыклары бар, бөтен җирдә кебек. Төнлә дә, ял көнендә чыгаралар происшествиягә. Без происшествиягә чыккач, мин үзем следовательгә, дознавательгә ярдәм итәм вещественный доказательства эзләргә. Шул ук бармак эзләре, аяк эзләре, машина тәкермәчләре, ДНК хәзер бик популяр бит инде кеше. Шуның буенча гына табалар бик тиз. Һәм бөтен җыйган виждокларны отделга кайткач, шулар буенча экспертиза, исследование эшлибез һәм шулар нәтиҗәсендә без преступление эшләгән кешене табарга тырышабыз. Хәзерге вакытта бер көнне булган ДТП буенча эшлим. Саба лескос трассасында белгәнегезчә кызганычка каршы ДТП булды со смертельным исходом. Шуның фототаблицаларын эшләп следовательгә тапшырырга кирәк була. Соңгы 10 ай мәгълүматлары буенча районда авыр җинаятләр кылу шөкер теркәлмәгән, балык булмаганнар арасында да тынычлык саклана. Юл транспорт хәрәкәте очраклары да кимегән. Әмма быел 10 шундый хәлакәт теркәлгән. Шуларда кызганычка каршы бер кеше һәлак булган. Наркотик матдәләрнең законсыз әйләнеше белән бәйле 3 җинаятчы тоткарланган. Төп юнәлешләр буенча без инде республикада иң алдынгылар рәтендә барабыз. Әгәр инде соннарга киләбез икән, шушы 10 айда 129 җинаять теркәлде. Аның ачылышы 85,6%. Бу яхшы саннар. Шул вакытта әйтеп үтәсем килә, менә шушы елда, шушы быелгы елда үтерүләр, авыр тән җәрәхәте ясаулар, бу инде шәхескә каршы булган җинаятлар, көчләүләр бөтенләй теркәлмәде. Әмма ләкин кызганычка каршы экономик җинаятлар, бигрәк тә мошенниклар белән бәйле җинаятлар артты. Әмма ләкин без шушы җинаятларны барысында да вакытында җиңеп, аларны судка җибәреп, тиешле җәзасын алырга җибәреп барабыз эшләрне. Бу инде безнең милиция хезмәткәрләренең, полиция хезмәткәрләренең генә эш нәтиҗәләре түгел. Бу уртак нәтиҗә, чөнки без нык таянабыз үзебезнең администрациягә, җәмәгать оешмаларына, халыкка таянабыз. Бездә халык бик актив, битараф түгел, булган тәртип бозуларга. Рәхмәт аларга шушлай дип безгә булышканнары өчен. Һөнәри бәйрәм тәбрикләүләр сездә булмый. Республиканың эчке эшләр органнары хезмәткәрләрен бәйрәмнәре белән видеоэлемтә аша Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов, Татарстан Республикасы эчке эшләр министры Виктор Хохорин да котлады. Татарстанда оператив вазгыять тотрыклы санала. Бу сезнең улы хезмәтегез нәтиҗәсе дип билгеләп үтте Хохорин. Личный составка үз рәхмәтләрен белдереп, Саба районы эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Васил Исмәгыйлов аерым хезмәткәрләргә Россия эчке эшләр министрлыгының яхшы хезмәт өчен дигән 1нче, 2нче, 3нче дәрәҗәдәге медальләрен тапшырды. Сәйдәш Латипов бу системада 26 ел хезмәт куя. Ул җәмәгать тәртибен саклау буенча җитәкче урынбасары вазифасында. Хезмәтендәге уңышларын бәяләп, Сәйдәш Латипов Татарстан Республикасы эчке эшләр министрлыгының мактаулы хезмәткәре дигән күкрәк медале белән бүләкләнде. Бүгенге көндә Дөрестан районында бик күп направлениеләр буенча профилактик эшләр алып барыла. Булмаса инде парение безопасность дорожного движения, ул булмаса инде шушы вак җинаять эшләүчеләр белән һәм инде административ правонарушение ясаучылар белән аларга карата безнең сотрудниклар бик күп күләмдә профилактик эшләр алып баралар. Аның шушы категориясенә карап инде алар белән и урыннан тикшерәләр, эш урыннарына барып тикшерәләр һәм инде аларны кабат җинаять ясамау өчен һәм инде кабат административ правонарушение, административ хокук бозмау өчен үзләренең эшләрен кертәләр инде. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та хокук сакчыларының хезмәтенә зур бәя бирде. Үз эшләренең осталарына Саба муниципаль районы почет грамотасы, Саба районы башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Шулай ук 23 ел гомерен эчке эшләр бүлегендә шофер хезмәтенә багышлаган Ленар Маликовны тантаналы шартларда бүләкләр тапшырып лаеклы ялга озаттылар. Бәйрәм булгач форсаттан файдаланып, шушы бәйрәм белән катнашып килә үземнең хезмәткәрләрне, үземнең коллективны, аларның гаиләләрен
Үзебезнең ветераннарыбызны барысын да шушы бәйрәм белән чын күңеленнән котлыйм. Исән сау булсыннар, таза сау булсыннар, авыртмасыннар, иминлектә, байлыкта, муллыкта яшәсеннәр. Хезмәтләре өчен аларга бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле иптәшләр.